Аерым рәхмәтләребезне хөкүмәткә, шулай ук район башлыкларына җиткерәсе килә. Районнарда мөселманнарның проблемаларына битараф калмавыгыз һәм аларны хәл итәргә ярдәм күрсәткән өчен сезгә зур рәхмәт. Бердәм булсак, бергә булсак, бу вакытта гына үз дәрәҗәбезне саклый, яклый һәм ныгыта алабыз. Безнең арабызда таркаулык өчен бер сәбәп тә юк. Карагыз, Раббыбыз бер, кыблабыз бер, динебез бер, илебез бер, милләтебез бер, мәзһәбебез бер. Ягъни таркаулык өчен сәбәп эзләсәк тә таба алмаячакбыз, иншалла. Аллаһ Субхану ва Тааля барыбызга ныклык, сабырлык бирсен. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Калган гомерләребезне хәерле гомерләрдән кылып, телләребезгә, күңелләребезгә сабырлыклар биреп, Үзең риза булырлык итеп үтүләребез насыйп кылсаң иде. Актык сулышларыбызда Лә илаһә иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип хозурыңа барып, актык урыннарыбызны җәннәттә кылсаң иде. Раббәнә әтинә фид-дөнья хәсәнәтән вә фил-ахирәти хәсәнәтән вә кина азабәннар. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, Аның рәхмәте булсын. Бик зур рәхмәт барчагызга да. Узган мөфти сайлауларыннан бу мөфти сайлаулары нәрсә белән аерылды? Тынычлыгы белән.